эксперимент паровоз. Паровоз тәжрибәсе. Башлаймыз. Ту-ту. Для эксперимента нам понадобится труба, азот и кипяток. Тәжрибә өчен турба, кайнар су һәм азот кирәк була. Сейчас мы в трубу нальем кипяток, а затем азот. Турбаны эшенә без кайнар су һәм азот салабыз. Вау! Мы сделали с вами эксперимент паровоз, где взяли горячую воду и холодный азот. И когда мы их совместили, выделилось очень много пара, который с большой скоростью вылетел из трубы. Бу тәҗрибәдә без кайнар су белән салкын азотны бергә куштык. Шул вакытта зур тизлек белән бик күп пар чыкты.